безне гафу итмәс, гомерлеккә калыр кидек. Язмышларга үчләр итеп бер омтылыйк, язмышларга үчләр итеп бер омтылыйк, бер Алышумы, ялгышумы, нинди төн бу кем белсен. Нигә икән мин синеке, син минеке түгелсең. Алышумы, ялгышумы, нине дитен бу кем белсен. Нигә икән мин синеке, син минеке түгелсең. Язмышларга үчләр итеп бер омтылыйк, язмышларга үчләр итеп бер омтылыйк, бер омтылыйк. Йөрәкләрнең назга суса, янып йөргән чагында бер омтылма